Musa Celil, Kızıl Ромашка. Иртенге таң нурынан уянды ромашкалар. Елмайып хәл сорашып, күзгә күз күрештеләр. Назлы җилләрне тибрәтеп өчкәрен, таң сиптәсләренә хушлы савышкәрен. Чәчкәләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чукары ак түгел, кончиклы кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек була берүзе? Ул кызылдан киенгән, әйттеләр. Син сеңелкәй, ни үзгәрдең, ни эшләдең, нидән кызыл чукларың, нидән алсы төсләрең? Әйтте Кызыл Ромашка. Төнле минем яныма ятты батыр сугышчы, атты дошманнарына. Ул берүзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде, тик тында яраланды кулбашы. Аның батыр ак каны тамды минем чукырга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга. Егет китте, мин калдым канат саклап чулымда. Көн дә аны сагынып, балкыйм мин таң нурыннан.